Башкортстан татарлары! Минем исемем Лилия Гадел, мин пресс-секретарь Мәскәү татарлар штабының. Бүген мин сезгә кыска гына видео күрсәтәм безнең штаб турында. Аннан соң әзрәк сөйләшербез менә бу китап турында, штаб турында, нинди мәгънәләрне күрдек менә бу китап чыгаруында. Авторларыбыз да бар монда. Мин үзем бер бәләкәй генә статья монда психолог яктан язган идем. Башлыйбыз алай булгач. Татарча сөйләшәм диим дә мин менә кеше сораганда. Әлбәттә, мондый менә матур литературный телне әле белмим. Менә Әкренләп өйрәнерсез. Бытовой уровеньда гына һаман да булганам. Әйдә, Күп безгә кенә барыбер. сүзләр өйрәнергә кирәк, менә шундый матур чыгышларны ясар өчен. Ансы инде минем планнарымда. Безнең Татар штабында Мәскәүдә бер традиция туды. Менә безнең кунаклар арасында дога белгән, Коръән белгән хәзрәтме, болай менә шундый чын мөселман кешесе булсамы, без һәрбер җыелышны дога белән башлыйк. Бүген безнең менә без бәхетле, бүген безнең менә Альфред Давлетшин, Альфред хәзрәт кунагыбызда. Мин аны сорыймын, бәләкәй генә дога укырга безгә. Уңышлы булсын җыелышыбыз, уңышлы булсын гомеребез. Газиз кардәшләребез, милләттәшләребез, чыннан да инде Лилиягә һәм инде Мәскәү татарлар штабына рәхмәтлебез. Уфада яңалык, ниндидер яңа җыелыш һәм инде, әлбәттә, һәр халкыбызда һәр хәерле эш, сөекле пәйгамбәребез өйрәткәнчә, Аллаһ сүзен укып башланыр, дәвам итер һәм тәмамланыр. Шуңа күрә Коръән аятларын укып, дога кылып, инде чарабызны дәвам итәрбез. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Сиратал-лазина ан'амта алейхим гайрил мәгъдуби алейхим вәләд-даллин. Бу сәфәр айларында җыелышларыбызны Аллаһ Тәгалә хәерле насыйп әйләсен. Һәрбер Аллаһ ризалыгы өчен, динебез өчен, милләтебез өчен, Ватаныбыз өчен кылган хезмәтләребезне Аллаһ Тәгалә кабул әйләсен. Аллаһ Тәгалә безләрне иманлы булырга насыйп әйләсен. Аллаһ Тәгалә барчабызга да саулык, сәламәтлек, тәкъвалык насыйп әйләсен. Һәм инде Аллаһ Тәгалә менә бу китап туенда, китап бәйрәмендә, чыннан да халкыбыз китаплы халык, Аллаһ безләрне китапсыз итмәсен. Һәм, әлбәттә, Аллаһ безләрне Коръәнсез итмәсен, Аллаһ безләрне гыйлемсез итмәсен. Һәм инде Аллаһ Тәгалә барчабызга да Аллаһның рәхмәтендә булып, Аллаһның сөйгән бәндәләре булып яшәргә насыйп әйләсен. Амин. Аллаһу әкбәр. Хәерле сәгатьтә. Рәхмәт сезгә. Сначала я вам покажу небольшое видео о штабе татар, чтобы вы имели представление о спектре деятельности нашей организации. Штаб татар Москвы существует 24 года, и сначала это была небольшая организация, которую когда-то начинал всем известный и всеми уважаемый руководитель Татарстана Фикрят Табеев. Когда-то это был деловой клуб ДЛ-16, и из него, вот как продолжение, собственно, ДЛ-16 и стала таким куратором этого штаба татар, появилась вот эта организация. Сейчас нам 24 года, и спектр деятельности расширяется, ну, практически с каждым годом. Мы работаем уже на все поколения. У нас и аксакалы, и студенты, и предприниматели, и медики, молодежь всех возрастов. Причем, надо вот честно признаться, что назвать уже строго штабом татар нашу организацию довольно сложно, потому что все очень относительно. Практически, наверное, 40% людей, которые активно присутствуют в нашем сообществе, это выходцы из Башкортостана и представители башкирского народа в том числе. Более того, мы начали привлекать к себе, к своей работе, к своим проектам и акциям Тюркские народы, живущие в Москве. То есть мы привлекаем сообщество диаспоры, землячество, представительство других тюркских народов. И получается, что это и мусульмане, и христиане, мы всем рады, потому что считаем, что все-таки тюркские народы объединены вот этим общим корнем сходного языка, одной семейной, одной языковой семьи и в каком-то смысле общей истории, которая так или иначе переплелась когда-то в глубине веков, и в каком-то смысле мы так или иначе братья, сестры и люди, которые так или иначе должны быть рядом и вместе. Поэтому у нас есть клуб предпринимателей тюркских, а был, допустим, вот клуб «Масштаб», деловой клуб татарских бизнесменов. Мы его расширили до клуба тюркских бизнесменов. Теперь у нас и союз предпринимателей гагаузов есть, и чуваши к нам приходят, и азербайджанцы, и таджики, и казахи. То есть очень много приходит к нам людей. Мы однажды сделали такое большое мероприятие, на которое я специально заказала флаги всех тюркских народов, вот, в том числе и Турция у нас была, тоже представители Турции, и мы вот поставили, оказалось, так много тюркских народов, и практически все они присутствуют в Москве. Вот у нас получился такой праздник деловых людей, тюркских народов, живущих в Москве. Еще одна большая стезя направления работы – это благотворительность. И в благотворительных акциях мы, конечно, стараемся задействовать очень много молодежи. И тут даже смысл не в деньгах, не в том, сколько кто вложил вот в общий какой-то котел, куда-то мы перечислили. Мы перечисляем в детские дома, в хоспис вот Анжелы Вавиловой. И часто нас критикуют, ну что вы там, миллионы собираете, что ли? Ну перечислили вы там несколько тысяч или десятков тысяч. Но дело не в этом, потому что ну, невозможно никакую организацию, естественно, да, закрыть все ее финансовые проблемы какой-то одной суммой. Смысл того, что мы делаем через благотворительность, это прежде всего как-то вот внедрить в головы молодежи желание делать что-то хорошее не потому, что это модно, не потому, что так теперь все делают, а потому, что если человек видит нужду, он делает то, что ему по силам сделать. И вот очень хочется, чтобы те люди молодые, которые к нам приходят, они не задавали себе вопрос помогать, не помогать. Хочется, чтобы это всегда был ответ «я смогу помочь всем, чем могу». И если честно, у нас ребята очень хорошие, они сами иногда с инициативой выходят, сами иногда рассказывают, вот, чем, куда можно помочь, сами рассказывают о каких-то нуждающихся людях. И мы стараемся что-то придумывать, чтобы ну, хоть чем-то помочь. Понятно, что все проблемы всех людей решить невозможно, но хоть как-то им доставить облегчение какое-то, какую-то радость, да, даже банальный пакет продуктов на праздник, это тоже, ну, это тоже очень приятно. Не так уж у нас развита сейчас взаимопомощь, к сожалению. Поэтому внутри какой-то общности, внутри нации, внутри народа, внутри сообщества очень хочется, чтобы вот эта взаимовыручка и взаимопомощь, она всегда была ну, таким постоянным фоном, чтобы человек, приходя в сообщество, зная, что вот есть штаб Татар Москвы, что можно прийти, и вот если уж совсем сложно, можно обратиться. Такое у нас тоже бывает. А небольшое видео, вот буквально быстро-быстро вы увидите, что у нас происходит. Безнең яшьләргә татар телен яраттырырга кирәк. Табибларны, медицинский вузларны аралаштыра һәм таныштыра. Я приглашаю вас к нам в штаб. Посмотрите наши фотографии, посмотрите наши видео, присоединяйтесь к любому из наших проектов. Вот әзрәк кенә бу видео сезгә сөйләде. Что такое у нас медицинский клуб «Гиппократ»? Вообще они у нас, конечно, молодцы, потому что во время пандемии в прошлом году по телефону, вот Гульнаре буквально писали наши аксакалы, вот нужна консультация кардиолога, нужен там кто-то еще, кто-то еще, кто-то еще. Вы же понимаете, что никуда нельзя было пойти, все было закрыто, всех закрыли. И часто нам просто звонили вот Гульнаре, координатору штаба «Татар», искали специалистов, и через клуб «Гиппократ», а это медики, студенты, это и академики, и профессора, и преподаватели, оказывалась помощь по телефону, хоть какую-то, чтобы дать человеку консультацию, банально успокоить хотя бы, не дать вот развиться этому паническому состоянию тревоги и страха. Также были психологи, которые отвечали тем же целям, да, давали консультации какие-то, если возникали вопросы. Еще вы заметили, наверное, здесь есть такой у нас «Татар-мафия» клуб. «Татар-мафия» — это игра интеллектуальная, мафия. Когда-то Руслан Курмакаев 3 года назад, ему понравилась эта игра, и он в рамках штаба «Татар» начал эту игру популяризировать. А сейчас в этом сообществе, которое существует уже совершенно автономно, это уже вот даже и не сказать, что это штаб «Татар», а это как друг штаба «Татар» теперь, это отдельное сообщество татарско-башкирское, в котором уже 600 человек. 600 человек каждую среду, ну не все 600, конечно, но тем не менее, каждую среду клуб собирается, они играют в эту интеллектуальную игру, у них турниры, награды, у них там просто спортивный дух. При этом это уже не просто игра, это совместный отдых, совместные мероприятия, совместные благотворительные акции, выезды на природу, свадьбы, естественно. Вот и сам Руслан Курмакаев буквально там пару дней назад женился, мы его все поздравляли. Так что вот такое сообщество родилось, получается, вот внутри штаба «Татар Москвы». Ну и наши аксакалы, дорогие, любимые, которые, конечно же, вызывают у нас тревогу, потому что и пандемия, и болезни, и уходят они, к сожалению, каждый год кто-то уходит. Стараемся всех помнить, вспоминать, читать дуа, делаем специальные такие вот вечера памяти, когда всех вспоминаем. У нас прям вот, к сожалению, список, кого мы вспоминаем, список имен, кому мы читаем дуа, пополняется с каждым годом. Но, тем не менее, хочется сказать, что наши аксакалы – это наша гордость, люди читающие, думающие, прекрасно выступающие у нас на мероприятиях, активно участвующие во всех мероприятиях, в которых возможно участвовать. У нас есть совершенно удивительные люди, которыми мы гордимся, которые постоянно вот до сих пор участвуют в общественной жизни Москвы, а им уже и за 80, а кому-то уже и 90. Снимаем видео. К столетию Татарстана сделали 100 фильмов. И каждый год, наверное, у нас получается не менее 100-150 даже фильмов. Вообще на YouTube-канале штаба татар Москвы более 900 различных роликов и видео. То есть есть что посмотреть. Там есть видео последних практически интервью и последних съемок некоторых ветеранов войны, которым уже было под 100 лет. А у нас вот эти съемки, драгоценные видеофильмы о них остались, где они сами что-то рассказывают, вспоминают, и для нас это вот просто сокровища и драгоценности. Я так подробнее остановилась на нашей деятельности, просто чтобы вы понимали, откуда вообще вот так зародилась идея этой книги. Это не первая книга, которую создает штаб татар Москвы. Мы ведем активную и подписную кампанию на татарские газеты разных регионов. Москвы, Казани, Уфы, других регионов, Удмуртии у нас и так далее, Нижегородская область, Самара. В этом году мы выписали более 20 газет и журналов, и это примерно 16 тысяч экземпляров в общей сложности. Это все благотворительность, потому что газеты сами распределяют там каким-то нуждающимся аксакалам, либо мы отправляем. У нас в штабе все это раздается на каждом мероприятии, все с удовольствием берут газеты, журналы, читают. И нам очень приятно, что московской интеллигенции татарской, московскому татарскому сообществу интересно читать газеты других регионов. Вот в этом какая-то у нас есть сила единения тоже, читать общую периодику. А вот эта книга в прошлом году Рустем Фаизович Ямалеев, наш руководитель, вот он, вообще он на самом деле целый, ну, такой кладезь идей и энергии у нас, очень много у него энергии, мы у него берем пример. И он вышел из этой идеи собрать обращения выдающихся людей, известных татар, общественных деятелей, ученых, поэтов, писателей, дипломатов, политиков, историков, собрать вот эти обращения к нации. Конечно же, все посвящено прежде всего тому, что вот у нас несколько раз уже переносилась перепись населения Российской Федерации. Ну, надеюсь, что вот уже в этот раз это будет, был последний перенос. Активная деятельность уже началась. И мы посвятили, конечно же, эту книгу предстоящей переписи. Очень хотелось, чтобы татары всей России, и не только, прочли в этой книге какие-то важные для себя слова. Слова, которые укрепят вот эту национальную идентичность, которая очень важна для того, чтобы мы еще и были гражданами этой большой и прекрасной страны. Дело не в политических каких-то распрях и раздорах, я это все очень не люблю и не приветствую, а дело в том, что любая страна сильна именно национальным духом. Вот живет у нас огромное количество национальностей в стране. И чем меньше их становится, тем слабее наша страна, мое личное мнение. А вот чем больше сохраняется языков, культур, духовных ценностей различных народов, вот этого вот глубинного исторического опыта жизни разных национальностей на территории одной территории земли, на одной территории российской земли, вот все это делает Россию как государство сильной, мощной, яркой и очень хорошо развивающейся, потому что чем больше разных культур среди населения, тем больше творчества, тем больше различного способа мыслить, тем более различно образное мышление каждого народа, ведь язык это образы прежде всего. Одно и то же слово на разных языках вызывает разные состояния, разные эмоции. Просто иногда вот прислушайтесь к себе, если вы знаете несколько языков, прислушайтесь к своим ощущениям, если вы скажете «урындык», «стул», «a chair», на разных языках, да, это какая-то вот какие-то разные нейроны цепляются вот к этим образом, и что-то происходит по-другому в мозгу. Я просто психолог, поэтому мне очень интересно об этом размышлять, мне очень интересна этнопсихология, это вот прям для меня сейчас самое любимое направление, в котором мне хотелось бы развиваться, поэтому я вот это все изучаю, и мне это очень интересно и нравится, поэтому я считаю, что вот все народы и национальности, которые живут сейчас на планете, они должны, обязаны себя сохранить. Ну и будучи татаркой, конечно же, я горячо желаю, чтобы сохранился мой родной язык. язык нескольких миллионов татар, которые живут у нас в России. Вот так создавалась эта книга с такими мыслями, с таким вот внутренним посылом, и мы начали собирать людей. Сначала мы предполагали, что это будет 50 разных статей, 50 авторов. Дело шло не очень хорошо, как-то реагировали, да, да нет, наверное, некогда и так далее. А потом как-то вдруг всех это зацепило, все как-то вдруг решили, что, ну, а в конце концов, это мой какой-то вот патриотический долг. И получилось у нас 110 авторов. Вот на 110 мы уже остановились. А сейчас-то мы понимаем, что людей, чье мнение хотелось бы отразить в напечатанном варианте, таких людей много. В каждом городе есть выдающиеся люди. Люди искусства, науки, общественные деятели. То есть люди, которые делают много для татар. Так что, возможно, будет второй том. Тут, как вы понимаете, все на финансах, к сожалению, зиждется в данном случае. Алла бирсә, булыр икенче том, да. Как вот вы видите, мы постарались сделать книгу красивой, качественной, то есть не, ну, как-то не поскупились, потому что у нас и бумага качественная. Ну, хочется ее в руки взять, полистать и не раз, возможно, почитать. Есть татарские статьи, есть русские. То есть кто как мог написать красиво, так и написал. То есть те, кто пишет на татарском, прекрасно написали на татарском, кто на русском, тот на русском. И вот 110 авторов мы включили в эту книгу, плюс такое ноу-хау штаба татар Москвы, все, что мы издаем, мы стараемся издавать с сүзлек, небольшим словарем в конце книги. Здесь тоже есть сүзлек. То есть это какой-то вот, какая-то мотивация, возможно, тем, кто возьмет в руки эту книгу, хотя бы несколько слов подучить. Ну и последнее, что хочу сказать, конечно же, чтобы сохранить язык, одного желания недостаточно. Чтобы сохранить язык, вот таких презентаций и книг, и журналов, и газет тоже недостаточно. Нужно, чтобы язык жил, а жить он может только если он участвует в различных сферах. Если есть татарские научные статьи, если есть переводы каких-то великолепных книг на татарский язык, если есть образование на татарском языке, если есть детские сады, школы, классы, если есть семейное воспитание, которое мотивирует детей учить татарский язык, и если дети первыми словами слышат именно татарские слова. Книга, конечно же, посвящена больше татарскому языку и вопросу татарской культуры, языка, сохранению духовных ценностей. Но вот здесь много практических таких советов, которые применимы для любой нации. Для башкир, для чувашей, для немцев, для кого угодно. Мы даже разработали такой список, выслушивая вот мнение людей, присутствующих на наших мероприятиях, опрашивали всех. Мы сделали список из 136 практических шагов. У нас на сайте это есть, это можно найти, скачать. Там очень стоящие, такие интересные варианты, как через практические шаги можно усилить присутствие татарского языка в нашей жизни. А на татарском языке мы сделали 20 пунктов. Это тоже можно увидеть у нас на сайте, скачать, распечатать, почитать, посмотреть. На этом я закончу свою часть. Я хочу предоставить слово одному из авторов в нашей книге, Рамиль әфәнде. Безнең монда Уфада, Казанда Вьетнам кызлары күп. Аларның күпләре теге безнең татар кызларына, башкорт кызларына ошап торганнары бар. Кайсы берләре вообще теге уникальный красавицалары бар. Ну сөйләшә башласа теге бөтен матурлыгы югала да китә тегеләр. Тегеләр теге моңардан бу матур кешедән шундый матур итеп чишмә кебек матур итеп сөйләр дип әйтәсең бит. Бу сөйли башласа бөтен йөзе искривляется теге. Шундый. Ни тел дигәннән, Лилия туташ, сез бик матур сөйләшәсез. Үз вакытында мин автотранспорт техникумда укыдым. Хотя мин бәләкәй чакта татарча укыдым, ни укыдым. 4 ел эчендә мин теге урыска әйләндем дип әйтмәйм, но не без этого. Шуңа күрә аның бөтен сере теге үзегезнең белмәгән сүзләрегезне бер бәләкәй генә сүзлек алыгыз да, словарь алыгыз да, шушы русча без кулланган варваризмны матур гына итеп татарча вариантын язып куйыгыз да, и сез рәхәтләнеп татарча сөйләшерсез без варваризма. Сез прекрасно сөйләшәсез. Бу минем фикер генә түгел, барыбызның да фикере шулай бит. Һәм бер шигыремне укыйм да, бер-ике кәлимә сүз әйтермен. Менә бу, моны каян рәхмәт, теге. У татар руки длинные дигән кебек, монау шигырен дә тапкансыз. Бу әле бер җирдә чыкмаган иде дигән кебек. Халкым сиңа ниләр булган? Бу шигырьне мин 20 елдан артык яздым. Тәүге варианты бик пессимический бетте дә, азак мин уйладым, менә Казанда бер егет бар шагыйрь, Рузил, по-моему. Нигә без бөтенебез зарланабыз? Татар бетә, татар бетә дип нигә без зарланабыз? Казанда мин бар әле дигән менә шундый сүз бар. Теге бер татар калса да, бер татар калырга язмасын Алла бирсә. Теге татар исән, татар алга бара. Менә безнең бу җыелышның да матур результаты булсын дип әйтәм. Халкым сиңа ниләр булган? Без менә бу шигырьне укырайдан алдыннан бер сүз әйтәем. Безнең һәрберебез менә монда утырган, башка җирдән иткән без зарланмыйк, кемгәдер менә теге виноват, теге виноват дип әйтмәек. Без һәрберебез үзебездән башласак иде. Менә безнең шушы матур милли эшебез, шушы матур туташларыбыз, ханымнары кулында икән, менә һәрберегезгә сезгә рәхмәт әйтәсе бар. Хатын-кызлар алар Учагыбызны саклаучылар, безнең балаларыбызны телле итүчеләр, в конце концов, безне бәхетле итүче кешеләр сез, һәрбер менә ханымнар, һәрберегезгә рәхмәт. Менә, Лилия, син, менә монда Зәлиябез йөри, ул күпме еллар Нәүрүз гүзәлләрен дә үткәрде, бөтен чараларны ул үзенең шундый хрупкий гына кулларында алып барды, Аллага шөкер. Венера апа, менә сезгә рәхмәт, Венера Гимазова, без ничәмә еллар Теплоходлар белән матур безнең әле арабызны ташлап киткән Фәридә апалар, Илһам абыйлар белән бер матур җәмгыять, бер колхоз булып ничәмә еллар Уфа-Казан арасында йөредек һәм менә алар Рәүф абый мине БГУда 6 ел укытты, рәхмәт аңа. Ул да менә шушы китаплар чыгарып, безнең күп шәхесләребез турында матур-матур сәхифәләрне язды. Безнең һәрбер без милләтебез өчен, киләчәгебез өчен нидер булдыра алабыз. Аллага шөкер, булдырып яшәйбез. Менә Фидан Гафаровның улы минем, ул теге Шәймиевтән күчерелгән сүзләр инде. Без булдырабыз дигән җырымны җырлай. Ул җырны тоже тыңларсыз әле, Алла бирсә. Халкым сиңа ниләр булган? Чит телләрдә тел ачыла, Ана теле онытылган. Туган халкым, газиз халкым, Бүген сиңа ниләр булган? Туган халкым, газиз халкым, Бүген сине булмый аңлап, Кабереңдә ерак бабаң Ятадыр бит сине каргап. Чит милләтләр кочагында Бер көн кала күрмә эреп, Телсез калып барасың син, Илсез кала күрмә берүк. Туган халкым, газиз халкым, Телсез, илсез калма берүк. Чит милләтнең гүзәлләрен Якын күрә безнең ирләр, Балалары чит телләрдә Әни диеп эндәшәләр. Чит милләтнең балаларын Имезәләр хатын-кызлар. Без элекке халык түгел, Нык үзгәргән безнең йөзләр. Телле бул син, илле бул син, Җилле бул син, газиз халкым. Чит милләтләр кочагында Син калмассың бер көн эреп. Туган телең, изге динең, Тарихыңны яшә белеп. Телле булып, илле булып, Яшә, халкым, бөек булып. Менә шушындый шигырь. Һәм менә бу китап өчен рәхмәт. Һәм менә шушы Штаб татар һәм Всемирный конгресс татар, аларны берләштерү бу изге гамәл. Һәм мин менә үзем теге кайда барсам да, анда кемнәр бар икән дип созванивать итәм дә, мин үземне рәхәтләнеп, өйдә кебек хис итеп йөрим, рәхәтләнеп сөйләшеп. Менә рәхмәт, шушы әйтеп торам, шәхесләребезгә игътибарлы булуыгыз өчен. Тагын просто бер-ике сүзем генә әйтеп китәм. Менә без Чурагуловларга калганда, минем фамилиямә калганда, безнең Чураговтан ларда арасыннан бик матур шәхесләребез бар. Менә шуларның берсе, минем әтиемнең ике туган абыйсы Рәхмәтулла Чурагулов дигән кеше. Ул Мәскәүдә Дом на набережной дигән дом-музей бар, син, Лилия, яхшы беләсеңдер аны. Анда Сталин яшәгән, башка шәхесләребез яшәгән. Менә шушы минем бабам үз вакытында Ведомости Верховного Совета дигән гәзитнең изданиесенең главный редакторы булган Мәскәүдә. Һәм ул гына түгел, ул үзбәк авторларын татар һәм башкорт телләренә тәрҗемә иткән, Гафур Гулямнарны, безнең Камалларыбызны үзбәк теленә, бу биз бик изге эш. Һәм менә шушы Рәхмәтулла бабай, ул один из основателей безнең Кызыл таң газетасының. Кызыл таңның юбилейный китабы чыкты, анда Мәҗит Гафуриләр белән бу бабам минем утыра. Аның улы минем өч туган братым була, Булат Рахметович, ул байтак еллар МГУның химфакында җитәкләде шуны. Аның аспирантлары бар, ниләре бар. Без инде монда менә Татарстанда, Башкортстанда инде аңа Булат абый дип барып керсәк, ул беребезне дә кире чыгарып җибәрмәс ие. Һәм менә шундый фактны беләм, Мәскәүләрдә, Питерларда булырга язды. Питер җырын да мин матур итеп яздым, Айдар җырлап, җырлап куйды. Питерда да җырланмаган, югалмаган татар-башкорт баласы дигән сүзебез бар. Менә безнең төпкел районнарда яшәгән даже милләттәшләребез Питер, Мәскәүләргә барып, рәхәтләнеп шунда кереп китәләр. Ул инде менә безнең халкыбызның, опять-таки, шундый белемле, матур булуы хакында сөйли. Һәм күп шәхесләребезне, менә мин конкретно менә әйтеп торам бит инде Рәхмәтулла абайны, аның Башкортстан һәм Татарстан бу халыкларның, башкорт-татар халыкларының әдәбият тарихында урыннары бар дип әйтәм. Ә ул антологияне ачсаң, ул исемнәр юк. Без һәрбер шәхесебезгә, менә сез монда утырган кешеләр һәрберегез шәхес сез, милләт өчен күп байтак җыллар, байтак изгелекле хезмәтләр эшләгән кешесез. Менә һәрберегез, менә теге, теге барыгызны таныйм, исемнәрегезне әйтәсем килә монда, исемнәрегезне әйтә башласам, целый список сөйләргә кирәк. Һәрберебез үз урыныбызда булыйк, үзебезнең изге эшләребезне, гамәлләребезне башкарыйк. Һәм менә бу матур чарабыз матур итеп догадан башланды. Сәфәр аенда дип әйтелде бит инде. Һәм, Лилия, киләчәктә сезнең сәфәрләрегез матур җимешләрен бирсен. Сүзем шул. Сүзнең башында әйтәсем килә, әлбәттә, бу китап эләккәч, инде мин аны карап, тарып карадым да. Шатландым. Һәм шатландым, әлбәттә. Чыннан да Башкортстаннан, Башкортстанда туып, үсеп яшәүчеләр, бәлки, күчеп китүчеләрнең дә байтак шәхесләребезнең монда мәкаләләре, шигырьләре, язмалары бар. Һәм инде, бәлки, сез күргәнегез дә бардыр, күргәнсездер, без һәр атна Бөтендөнья татар баш Бөтендөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге исеменнән һәр чишәмбе көнне, мәсәлән, бүген, Башкортстанда туып үскән шагыйрьнең, шәхеснең шигырен видеоязма итеп чыгарабыз. Һәм аның рубрик бу рубриканың исеме Кем син? Сорау итеп һәм җавап Мин татар дигән рубрикасы. Хәзер инде егермедән артык ул цикллар чыкты. Һәм инде менә бу китапны кулга алгач, Туймазы районының чыгышы белән һәм инде бүген дә ул Туймазыда яшәүче халкыбызның Фәнир абыйның, Фәнир абый Галимовның шигырен Туймазы районы шул китапка нигезләнеп, шул китаптан бу шигырьне алып, чыннан да бу, димәк, бу китап, инде без аны хезмәтләнәбез дигән сүз. Һәм инде, әлбәттә, әйтеп киттем, безнең халык китаплы халык, һәм инде ләкин һәрбер китапның тормышы да төрле була. Кеше тормышы кебек, китап тормышы да. Язмышы. Тормышы һәм язмышы, әйе, әлбәттә, әйе. Һәм инде кеше дә тыштан матур була, эченнән бик Бик үк түгел. Бик үк түгел. Китап та кайвакыт шулай була. Кайвакыт кешеләр дә кеше Мөхәммәд хәзрәт әйтә, кеше күңеле ди, Китап кебек. Кешегә бирсәң ди, ерткалап, төндереп кайтара ди. Шуңа күрә Чыннан да, китапның шулай тормышы, кем, кайсыдыр китаплар киштәгә генә куела да, шунда яши үз гомерен. Күп кенә матур китаплар шул тормышлары шулай. Ләкин бу китап чыннан да халкыбызның, күп шәхесләребезнең шигырьләре, туган халкыбызга төрле фикерләре җыелган. Чыннан да, үткәннәре, бүгенгеләре, мин уйлыйм, һәрбер кеше монда үзе өчен бик күп мәгълүмат, яңалык та табачак. Мәсәлән, мин дә менә күп шигырьләрен, авторларның мәкаләләрен укып чыгып, әле Алла бирсә, без инде бу китап белән үзебезнең хезмәтебездә дә кулланырбыз дип уйлыйм. Барчагызга да зур рәхмәт һәм, әлбәттә, бу китапны бастыручыларга, әлбәттә, аның өстендә эшләүчеләргә, хезмәт итүчеләргә һәм инде бүгенге чараны үткәреп, безгә менә бу презентация үткәрүче Лилиягә бик зур рәхмәтлебез. Рәхмәт барчагызга да. Ә инде, әлбәттә, алдабызда Лилия әйтеп китте, җанисәп, халык исәбен, инде халкыбыз ул исәптән соң да яшәячәк, аңа хәтле дә яшәгән һәм башкасы да булган. Әмма ләкин, әлбәттә, һәрберебез нәрсәдер эшләргә телибез, тырышабыз, ниндидер үзебезнең өлешебезне кертергә дип уйлыйбыз. Һәм инде, инде менә районнар буйлап без инде ел ярым һәр атна күп төбәкләргә йөрибез. Халкыбыз саташкан халык түгел, халкыбыз акыллы халык. Шуңа күрә барыгызга да, үзегезнең кем, бигрәк тә төбәкләрдән, районнардан, авыллардан чыкканнар, Үзегезнең авылыгызны карап, сез барыгыз да шәхес, андагы авыл, авыл халкы белән бармыйча да шылтыратып, җитәкчеләргә, мәктәп укытучыларына үзегезнең фикерегезне әйтеп әйтә алсагыз, бик яхшы булыр. Ул да зур хезмәт булыр. Чөнки әгәр урындагы халык, менә Уфадагы яшәүче безнең шәхесләребезнең шундый сүзләр, шундый фикерләр, менә шулай дип әйттеләр, ул Ул да зур, бик зур хезмәт. Штаб татарын мин бик күп беләм инде, аның эшчәнлеген. Һәм шул хәтле мин Зәлия апаң сиңа шылтырата, Лилия җаным дип эндәштем бит инде, шулай иттереп. Бик яшь күренә ул. Ә инде безнең яшьләр, әйтмим инде, нәрсә дип әйтим икән, һәрвакыт шулай матур булып кал, яшь булып кал, бик аптыратты һәм ышанмадым инде. Шуның өчен, әлбәттә, миңа элемтәгә чыкты, Бәхет ачкычы тапшыруына килде бит инде. Әзрәк кенә соңга калып та алдык, әмма ләкин аны без куып җиттек, чөнки бернинди ротацияләр, бернинди җырлар да куймыйча, бер сәгать буе сөйләшә алдык. Сөйләшүергә, сөйләшергә бик җиңел булды, чөнки эшләре шул хәтле күп, Күпме клублар, күпме хәйрия эшләре, печатьләү, аларның теге китаплар чыгаралар, видеолар ясыйлар, гәзитләр бастыралар, бөтен төбәкләр буенча йөриләр. Шушыннан соң планнары белән бит инде һәм инде шушы, әлбәттә, без инде радиодан шушы матур китап, матур китап туе турында сөйләштек. Үз җиремдә, үз телем. Минем өчен бу китап, ул өстәл китабы булачак, чөнки радиожурналист булгач, без бит инде монда, бәлки, күбесен беләбездер дә, әмма ләкин белмәгәннәр бар. Без менә шушы бик күп төбәкләрдә яшәгән, үзебезнең милләттә булган ватанпәрвәр кешеләр белән танышачакбыз, аларның иҗаты белән, аларның язмалары белән. Монда аларның автобиографиясе түгел, бу энциклопедия түгел, ә анда аларның хисләре, аларның мәдхиясе үзләре, үзенең туган теленә, ана теленә, аларның карашлары, аларның шигырьләре, аларның әсәрләре. Бу бит ниндидер бик тә матур иҗат китабы. Нәрсә дип әйтим икән, шундый матур туй. Шул хәтле эчтәлекле, анда инде шылтыратулар да булды. Шушыннан соң Юлай язып та җибәргән. Юк, кая әле безнең Юлай? Менә. Мин инде, рәхмәт, Юлай, шул барыбер дә ул бит безнең туры эфир. Без инде алдатып, менә инде язып җибәргәннәр дип тә укый алабыз. Юк, чөнки алдашу килешми бервакытта да. Шуның өчен, Юлай, рәхмәт, менә язып җибәрдең. Чыннан да ул барыбер төш вакыты, безне тыңлыйлар, рейтинг буенча безнең радио беренче урында, шуның өчен бик күп кеше ишеткәндер дип уйлыйм инде. Матур, эчтәлекле, менә татарча әйткәндә, достойный эфир булды. Әйе, шушылай итеп гөрләшеп утырдык. Менә көз айларында яз нурлары килеп кергән кебек булды. Шундый зур мөмкинчелек булганы өчен мин дә шатланып, чөнки геройның эше бик шул хәтле төпле булганда, җимешле булганда, Үзебезнең гореф-гадәтләрне, тарихны, ана телен искә төшергәндә һәм аларны кешегә, радио тыңлаучыларга, бик күп кешеләргә җиткерү, ул безнең өчен зур бәхет һәм безнең миссия. Бүгенге көн, әлбәттә, ул нинди дә булса да инде теге бик әйбәт тә, бик начар да күренешләр ул теге булган мәл. Әлбәттә, милләт киләчәге, безнең туган телебезнең менә аның сулышы киләсе елларда нинди булыр икәне күпләрне кызыксындыра ул, әлбәттә. Эшләүчеләр менә ул теге сирәгрәк кайчак төпле генә эшләре булган, ә менә Мәскәү татарлары штабының, аларның хезмәтләренә, аларның менә изге, игелекле шундый халкыбыз тарафына юнәлтелгән эшләренә, олуг миссияләренә сокланмау мөмкин түгел. Миңа Мәскәү якын бик, чөнки минем анда Люберцы шәһәрендә, авиагородокта дигәндәй, авиашәһәрдә абз, абзыем инде, сүрәтәем яши, полковник авиации, парашютист. О, Сюда, потому что вот освещение находит. Шул аның белән без очрашуларны көтеп торабыз дигәндәй һәрвакыт һәм дә инде Мәскәү яңалыкларын менә хәбәр алып торабыз. Ә менә инде бу китапка килгәндә, менә үз җиремдә үз телем бик матур, исеме дә җисеменә туры килеп тора дигәндәй. Һәм дә саллы гына шундый олуг хезмәт. Олуг хезмәт бу басма күпме материаллар туплау китапка бик авыр бит инде эш, эшчәнлек дигәндәй, һәм дә инде мин дәвам итеп чыгышымны бетереп куясым килә. Үземнең картәтием, Башкортстан Республикасының журналистика аксакалы һәм дә инде районыбызның Игенче гәзитенең үткен каләмле журналистика остазы дигәндәй, Чакмагыш чаткылары әдәби иҗат берләшмәсенә, әдәби-музыкаль клубына нигез салучы Әгдән Низаевның шигъри юллары белән Туган як чишмәләре китабыннан. Шатланамын. Ник шатланам дисең, сәбәбе бар, Җир шарында җәйрәп яткан илкәем бар. Күккә ашкан таулары бар, Диңгезләргә кояр дулкынланып аккан елгалары, күлләре бар. Төрле милләт бергә яши, көнен күрә ярдәмләшеп, Арыганга кул бирәләр, дәрт бирәләр гел сөйләшеп. Дошман килсә җир басарга, атка менгән ил уллары, Алышларда каушамаган, кылыч тоткан нык куллары. Телләр төрле, киңәш уртак, аерылмас бер туганнар. Берсе өчен барысы да баш салырлык дус булганнар. Эшләгәндә дуслар кирәк, авырлыкны җиңел генә җиңеп була. Яннарыңда булса терәк, шулай эшлик, бер тугандай тату яшик, чын йөрәктән әйтелгән бу татлы теләк. Рәхмәт зур итеп, рәхмәт яусын. Рәхмәт. Классикларыбыз, күргән-белгән кешеләр, аларның нәрсә әйтәсен белеп тә торабыз, сизәбез дә. Шуңа күрә бу китап безнең халкыбызның рух балкышы һәм күңел көзгесе булып, күңел көзгесе булып, өстәл китабы функциясен, вазифасын башкарыр дип уйлыйм мин. Чынлап та китап менә без Фәридә апа Кудашевна истәлекләр китабы әзерләдек заманында, ул шактый катлаулы эш, дөресен генә әйткәндә. Һәм сез бу авыр эшне башкарып чыккансыз. Һәм монда инде бу китапны башкару процессы, технологиясе дип әйтик, менә үзе үк безнең халыкны берләштерүче бер адым, акция, адым булгандыр дип уйлыйм мин. Шуңа күрә бу китапны башкарып чыгучы бик зур рәхмәт. Ул тарихта калачак. Китап озак яши, чыннан да безнең халык китаплы халык. Һәм үзенең Мәсләген, максатын тормышка ашырыр, үз функциясен, вазыйфасын башкарыр, миссиясен башкарыр дигән өметтә калыйк, хөрмәтле кардәшләр, туганнар. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бөтен сүзем шул, менә безнең гореф-гадәте буенча кергәчтән дә шундый чәйләр белән, Менә без бит инде чәй ул теге урамнан кергән бер кешегә һәрвакытта чәйне тәкъдим итәргә торабыз дигән шикелле. Менә шушы безнең гореф-гадәт буенча шушындый матур иттереп башлап җибәрүегез, ул җылы чәйләр менә бөтен җылы иттереп күңелләрне бөтенебезнең дә Җылыткандыр диеп уйлыйм, менә шушы җылылык, менә ул шушы нидә, монда инде сез сөйләгәндә, китапларны актарганда, анда инде әйтеп аңлатмалы гына түгел. Менә сез шул кадәрле изге юлда, изге эш эшлисез. Минем сезгә менә зур уңышлар телисем килә киләчәктә дә. Менә шушындый очрашулар ешрак булып, милләтебезне чын күңелдән менә саклап калырга, ул яшьләр барыбер ни, мәктәпләр дә ябыла дигән шикелле, илдә дә шундыйрак бит инде чамалар, дип тормасаң, менә шушы чараны үткәреп, безне шушында җыйганыгыз өчен мин сезгә бик зур-зур рәхмәт әйтәсем килә. Сезгә дә рәхмәт. Эшләрегездә уңышлар, тазалык, иминлек булсын. Ну, к сожалению, менә китабыгызны пока күрмәдем, даже не успел бер 5 минут пролистать. А то Автограф берәр, алабыз. а то берәр нәрсәләр мин әйтә идем, Кайткач әйтә ышанмаслар. идем, какое-то мнение, может, Автограф. даже берәр шигырьне процитировал бы, скажем так. Әй, документ, автограф. Әйе, Я зур һәр кешегә рәхмәт. бүләк. Яхшы, молодец. Ничек әйтергә, как говорится, конечно, бар иде заманнар, без менә бу татар җыелышларын бик уздыра идек, бик масштабно. Менә вот Зәлия, как может подтвердить, вот так, на Дни татарской молодежи килә идек, да, вот Марат Фейзулов Москвадан алып килә иде зур коллективлар. Ну, бар иде, ну, вообще, скажем, пик, вершина иде. Настолько бурно, шул татарлар җыелыша иделәр, шундый движение иде, Самарада да. Менә монда без бер вакыт килгән идек тә, дворец спорты да полностью тулы татар яшьләре җыелган инде. 5000, по-моему, численность татарлар иде. Бөтен артистлар да шунда, яшьләр, вот так Дамира Саитова еще, яшь кызлар иделәр еще, 20-шәр яшьләр генә. Әхәр Илгиз Галимуллин, Айдар Галимов еще тоже достаточно яшь кенә иде инде. Бер концертта шул Заир белән сөйләшеп утырабыз, кемдер шулай ничәне төртеп узып китте, бер кеше таныш түгел мәкән, кем бу? Бу Айдар Галимов имеш. Шулай, ә хәзер уже алар такие звезды. И, как говорится, күбе без менә шул бөтен мероприятиеләр, без уйлый идек, все будет все выше, выше и выше, теге җырдагы кебек, что вот татарский ниләр. Ну, какой-то момент менә ничектер өзелде, какой-то вот так спад китте, и ничектер яшьләр сильно киттеләр теге менә бу вот так онлайн, смартфоннар, компьютерлар, ниләр, и ничектер вот живой общениелар юктыр. Может, как бы, может, просто даже вот так уже теге рождаемостьлар, теге демографический спад населения да вообще әз. Семьяларда берәр генә бала или вообще да юктыр, и бик вот аларны шулай воспитывают, и все на коммерческом каком-то политика кереп киттеләр. Барсы да татар телләрен белгеләре киләми, все там стараются английский изучать, так выгоднее, так можно больше заработать. И, как говорится, низкий поклон кемнәргә, менә Зәлия кебек кешеләргә, кайсылар менә шулай прямо искренне алып баралар, менә радиолардан, ниләрдән. И миңа үземә әзрәк стыднорак, что до конца менә стопроцентно татар телен белмибез. Урыс телен вот могу Пушкина цитировать по полчаса, по часу. Лермонтовларны, Шекспирларны, Омар Хайямнарны, ә вот татар телләрен уже стопроцентно белеп бетереп, к сожалению, булмый. Ну, конечно, менә шулай, то, что менә сезнең кебек вот кешеләр, то, что есть, теге Высоцкийның сүзләре бар бит, настоящих буйных мало, вот и нет вожаков, шундый в хорошем смысле, шундый активныйрак, буйныйрак пассионарийлар, теге Гумилев әйткән кебек, пассионарный кешеләр күбрәк булса иде, конечно, все же зависит, менә Рамил китеп өлгерде инде, что все бер татар булса да, еще татары не кончились, зависит от того, что шулай теге кыздырып, нитеп, увлекать итеп алып китәлсә иде, шулай яшьләрне ничектер җыя җыйсалар иде, берәр теге дискотекалар, ниләр, то как бы, ну, барыбер, скажем, татарлар бетмәс, и я думаю, что через какое-то время, может, я застой әзрәк китер все-таки, надеюсь, что надеюсь, все-таки, да, все-таки, да, проснуться и терләр. Художник, акварелист, график. Вот три в одном. Я очень обрадовался, когда узнал о том, что здесь будет презентация этой книги. Просто зная, что объявляли о том, что насколько это 5 тысяч или 10 тысяч, в каком формате, короче говоря, я все это следил за этим, а тут в этот раз у нас оказались. Просто вот думаю, тем временем я связался с Лилией туташ белән, и таким образом мы с ней познакомились по WhatsApp. Я кое-какие свои акварели отправил для пущей убедительности, что я все-таки человек искусства. И виды города, это как фотоэкскурсия по городу. Вот. И при желании экскурсии могу провести. Дело в том, что я в 2015 году удостоился грант президента республики. Этот проект назывался «Облик старой Уфы глазами архитектора и фотохудожника Фарида Гимьярова». Это практически получилось так, что я, будущий архитектор, не фотохудожник, поэтому не мог я спокойно относиться к тому, что беспощадно все сносится. И по своей инициативе я всегда, имея с собой всегда фотоаппарат, всегда я фотографировал зимой, и летом, и ночью, и вечером. То есть это утром, и зимой, и летом. Таким образом, и во что вылилось, и мне предложили дать заявку на грант президента. Таким образом, это богатейший материал по исторической части, да и не только, в основном в сфере культуры и искусства. И этих домов уже, этого города уже нет, это только на моих фотографиях остались. Историческая часть, особенно деревянная архитектура с наличниками красивыми. Но я много, то есть я во всяком случае что-то расширил, я во всяком случае как будто я один здесь. А я все же архитектор по образованию, поэтому моя последняя работа как архитектора – это Татарский театр «Нур». Вот многие, некоторые знают, что я все-таки проектировал Татарский театр «Нур». И таким образом, вот сейчас на стыке тысячелетий это здание, театр «Нур», поднялся вообще просто. Это как культурный центр, и это для татарского народа это очень ценно. Тем более это прямо на стыке тысячелетий. Это просто здорово, что у нас свой театр. Таким образом, вот определенный вклад я внес таким образом. Вот, вот такие дела. Ростислав Ирастович. Да, очень удивительный человек, вот затеял такую мощную стройку, 20 гектаров, и на этих 20 гектарах 20 подворий разных наций. Конечно же, в Самарской области живет гораздо больше национальностей, но 20 национальных подворий воздвигли на территории этого парка. Вы себе не представляете, какая это роскошь. То есть это каждому подворью дали 500 квадратных метров, и это настоящий дом. Настоящее, вот прямо вот все, вот буквально у мордовского дома, например, да, у них вот даже вот эти резные все детали, у них они не резные, они у них вырублены. И вот это не какая-то подделка, да, а это действительно вырубили. Вот как было должно сделано по старине, вот по старинным этим. Этнографы, историки, сами общественники, преподаватели вот этих языков и этих культур, да, они внесли свой вклад. А уж внутри каждого дома, это вообще просто удивительно, что там люди во время пандемии окольными путями, как могли, доставляли из своих там стран, республик вот эти аутентичные предметы. Там даже вот, армянский дом, он из розового туфа сделан, вот прям как надо по-исторически. По-моему, для осетинского дома там камни какие-то вот для башни везли, значит, оттуда, из Осетии. Еврейский дом сделали точной копией настоящего дома, который есть в Энгельсе, в городе Энгельсе, он там до сих пор живой, этот дом, да. Для немецкого дома, а немцев там, оказывается, тоже очень много в Самарской области, крышу вот, чтобы покрыть, а нет, не крышу, чтобы покрыть, что-то для немецкого дома прямо из Германии, из Баварии туда вот, значит, прислали. Белорусский дом, значит, крыша покрыта не знаю, не соломой, конечно, но чем-то. А? Картошкой. Нет. В общем, смеетесь, а я в таком восхищении. То есть настолько все аутентично сделано. Вот, но я хочу сказать, что, вот, конечно, очень был прям такой яркий, красивый башкирский дом, то есть и в костюмах все были такие активные. А татарский дом, я хочу сказать, это был самый гостеприимный дом. Прямо вот с самого начала чай, шпашмак, блинчики, баурсак, в общем, все вот все было на столе, и чай, и то есть как-то так еще там инфраструктура, она еще не сделана была, то есть ни воды купить не было, нигде ничего, то есть вот, а у каждого дома, ну, свой стол какой-то показать, то есть как вот национальные это все кушанья, но понятно, что трогать нельзя, типа вот... приедут там официальные лица, показать нарядно, красиво. А вот в татарском доме, вот как дома, ты приходишь и ты сразу угощайся, угощайся, бола крема, конфет алалас. Там вот, понимаете, вот, и вот как домой заходишь. И получилось, что в татарском доме народ вот прям очередь была. Не потому что никто не знал, что там, но как будто вот он притяжение какое-то имел определенное, да, туда люди шли и шли, и шли, и шли, и там прям вот очередь была, чтобы зайти в татарский дом. Мама у нее, не помню кто-кто, но кто-то у нее удмурт, а кто-то татарин из родителей. И вот она знает и удмуртский прекрасные все традиции, песни, танцы, и татарский, и русский. А сделала татарский ансамбль. Туда ходят дети из смешанных семей. Кем ты себя считаешь? Татарином. Потому что им так там нравится. Они играют на инструментах, древних, старых инструментах. Они их нашли, изучают. У них танцы, песни, народные инструменты. Причем они не только просто татары, у них и нагайбакские есть танцы какие-то, да, там, и так далее. То есть вот они прям широко берут этнос, изучают. Мало им музыки, так они еще сделали прикладное искусство кружок, изучают узоры, сами шьют костюмы, придумывают, чтобы это было аутентично по книжкам, по журналам, по фотографиям. Идите туда, вот у них прям набор идет каждый год великолепно. Ижевск, Удмуртия. Ну вот, есть примеры, это, то есть, значит, возможно. В общем, я желаю... Скажите, пожалуйста, можно я перебью, извините? Вот это подворье, оно как, туда экскурсии водят, там да. Живут люди. Там, значит... Вот татарская стилизованная деревня же есть в Казани, так? Типа да. Этого? Нет, а здесь прямо огромный парк, где много национальных вот этих подворий, ну, там и живут. Это... Там не живут. Но там, там будут профессионалы-экскурсоводы со временем, ну то есть сейчас там по выходным делают экскурсию, туда можно съездить, посмотреть, но это еще развивается, там еще строится дом самарского гостеприимства, вот мы там все собирались в казачьем доме, ну казаки это же не национальность, да, это вот как можно сказать сословие такое казаки, вот, то есть там еще достраивается все, ну 20 подворий уже готовы, и вот такое ощущение, вот стоишь вот на этой площади, и такое ощущение, что ты вот где-то в детстве, когда куда бы ты ни приехал, хоть на Кавказ, хоть в Среднюю Азию, хоть в Сибирь, и вот ты дома, вот это твоя страна, это твои люди, братья, сестры, да, вот у меня такое возникло ощущение, я так рада, что такой проект осуществился, и дай бог он будет жить и расти, и дай бог он будет клонироваться везде, где это возможно. Главное, чтобы меценаты начали. В Самару приехать на экскурсию туда повезут. Да, район Волгарь. Да, район Волгарь, это все, там все близко, это все нетрудно доехать, это все в течение получаса, и ну, вы насладитесь просто, насладитесь каждым из этих подворий. Хочется увидеть. Да, это очень, это стоит того, просто стоит поехать в Самару, чтобы посмотреть на этот парк. Я влюбляюсь в центральные части городов, в которые я приезжаю, и мне все говорят: ой, вы не знаете, сколько у нас сожгли, вы не знаете, сколько у нас порушили. Но вот я даже радуюсь тому, что я вижу. Я и по Уфе вчера пробежалась и сделала фотографии. В общем, великолепно сохранились некоторые дома, некоторые подкосились, но и в этом тоже есть своя прелесть, если их отреставрировать. Такая душа, вот мне кажется, душа людей, живших в этом городе, неважно какой национальности, она, конечно, в архитектуре, вот в этой старой архитектуре сохраняется каким-то удивительным, каким-то чистым способом. Вот. Ну, не знаю, это дает какие-то другие ощущения, очень важные для человека, я считаю. Поэтому я желаю удачи в том, чтобы восстанавливать такие дома здесь, в Уфе. Спасибо вам. Попейте, пожалуйста, еще чаек. У нас есть еще 15 минут. Фото.